Чыгарылышыбызны матбугат күзәтүе сәхифәсе белән дәвам итәбез. Сүзне журналист Миңназыйм Сәфәровка бирәм. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатындагы язмалар белән таныштыруны дәвам итәбез. Быел күпләр фатирларын һәм йортларын яңартырга җыена икән. Ел башыннан бирле ремонт кирәк-яракларына ихтыяҗ 4 тапкыр арткан. Росстат белгечләре төзелеш материалларына сорауның да 2 тапкыр артуын әйтә. Төзелеш өлкәсендә безне нинди яңалыклар көтә? Материаллар арзанайырмы дигән сорауга Ватан Татарстан хәбәрчесе җавап эзләгән. Ай-һай, бер күтәрелгән бәянең әлегә бездә төшкәне юк. Бәяләр төзелеш материалларына гына түгел, азык-төлеккә дә котырып арта икән. Газетаның сәяси күзәтүчесе Рәшит Фәтхрахманов бәяләрсез кая чабасыз дигән язмасында гап-гади мисаллар белән бәя арттыру сәясәтен аңлатып биргән. Язманы укып чыкканнан соң башка килгән беренче уй шундый. Хөкүмәт халык җитештергән товарның бәясен түбән тотып, шуннан эшкәртелгәненә бәяне өстидә тора. Түз йөрәгем түз дип кенә әйтәсе кала. Белгечләр раславынча, ил халкының акча тотуга мөнәсәбәте үзгәргән. Былтыр банктан кредит алучыларның саны 3-тән 1 диярлек кимегән. Бурычка да алмыйлар, үзләре дә бирмиләр икән. Хәтта туган тумачага да. Без әле кая барабыз дигән сорау артыннан йөргән Ватан Татарстан газетасы хәбәрчесе. Кая барабыз дип аптырысы юк. Айрым җитәкчеләргә генә түгел, шулар үрнәгендә күзгә карап алдашу юлына баскан бөтен дөньясына ышанмый хәзер халык. Шул гына. Шәһри Казан газетасы хоккей темасын беренче битенә чыгарып биргән. Акбарс капитаны Данис Зариповның спорттан китүен бөтен спорт сөючеләрдә күңеленә якын алгандыр дип уйларга кирәк. 1 марттан башланып киткән Гагарин кубогы өчен уеннарның хәзер халык күңелендәге авыр хисләрне басу өчен дә егылып карар инде. Тарткылашлар спорт мәйданчыкларында гына барсын дип телик. Бәлки, Раббыбызның амин дигән чагына туры килер. Газетадагы тагын бер игътибарны җәлеп итә торган язма Мамадыш районының Түбән Тәкәнеш авылында яшәп ятучы 107 яшьлек татар карчыгы Өмминиса Хадиева турындагы язма. Ничә мәртәбә аягын сындырып та ковид зәхмәте аша үтеп тә исән-имин калган әбекәй озак яшәү серләре белән бүлешкән. Язмыштан узмыш юк дигән гыйбарәнең хаклыгына тагын бер кат төшенәсең бу язманы укыганнан соң. Язмыш ул безнең күңел халәтен ишәп калып языла дигән бер акыл иясе. Күңелебез гел яхшылыкта гына булса иде дигән теләктә, бүгенгә сезнең белән сау булашам, исәнлектә күрешик.